Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахби аджмаин. Субханака ла илма лана илля ма алламтана иннака антал алим хаким. Рабби шрах ли садри ва яссир ли амри вахлул уқдатан мин лисани яфкаху кавли ва уфаввиду амри иля Аллах валлаху басирун бил ибад. Галәмләрне һәм безләрне юктан бар итеп яратучы, безләрне бу дөньяга күндерүче, үзенең хәтсез шиксез нимәтләрен бирүче Раббым Аллаһ субхана ва тәгаләгә хәмде саналарыбыз, мактауларыбыз булсын. Аның сөекле бәндәсе, ахырзаман пәйгамбәре, Хатамул Әнбия Мухаммадин Мустафа саллаллаһу тәгалә алейһи ва сәлләм хәтләренә иң эчтән салават шәрифләребез булсын. Азиз мөхтәрәм дин кардәшләрем, инде менә альхамдулилла, менә без изге бәйрәмебез булган Айдул Адха Корбан бәйрәменә якынлаштык. Корбан бәйрәменә якынлаштык. Менә бу бәйрәм ул чыннан да Аллаһ Тәгаләнең без мөмин мусульман кардәшләребезгә зур бүләк булып тора. Аллаһ Субхана ва Тәгалә безгә Ибраһим алейһиссәламның кыйссасын хәтерләтә. Ибраһим алейһиссәлам олы яшьтә булуына карамастан, Аллаһ Тәгаләгә дога кыла, Я Рабби, я Раббым, миңа минем нәселемне дәвам иттерүче хәерле бала насыйп ит дип дога кыла. Олы яшьтә булуына карамастан, Аллаһ Субхана ва Тәгалә Ибраһим алейһиссәлам белән Хаҗәр анабызга шундый бүләк бүләк итә, Хаҗәр анабыз инде балага үтә һәм аларның балалары туа, Исмаил була. Исмаил алейһиссәлам үсә бара, менә шул үскән вакытта Ибраһим алейһиссәлам төшләр күрә башлый. Төшләр күрә һәм төшләрендә Җәбраил алейһиссәлам әйтә, син ди, әй Ибраһим, Аллаһ Тәгаләгә биргән иңдең шундый бер сүз биргән идең, сүз әйткән идең. Вәгъдә биргән идең син. Әгәр дә балам булса, аны да корбан итеп Аллаһ Тәгаләгә тапшырыр идем дип. Инде үзеңнең сүзеңне үтә дип, шулай итеп берничә мәртәбә төшкә керә һәм көннәрдән бер көнне Ибраһим алейһиссәлам үзе үзенең улын Исмаил алейһиссәламны алып бара инде корбан чала торган урынга. Биләнгән пычакларны ала, Исмаил алейһиссәламны кулдан тотып баралар Мәккәдә, таулар арасында. Хәзерге Җамарат дигән урын бар. Безнең хаҗиларыбыз шул Җамаратка барып, анда таш аталар. Һәм инде шул Җамарат урынына барганда шайтан мәлгун чыга һәм Исмаил алейһиссәлам, кечкенә генә бала Исмаил алейһиссәламгә әйтә, менә бит сине дә әтиең, ди, суерга алып бара, сине бит үтерә. Исмаил алейһиссәлам таш ала һәм ул шайтанга, шайтан мәлгунга ташлый. Ул шайтан юкка чыга. Янә дә юлда барганда, янә дә өчен икенче мәртәбә инде шайтан мәлгун Исмаил алейһиссәлам янына килә, әйтә, Исмаил, менә сине бит әтиең суерга алып бара. Син бит аны, син әтиеңә ялвар, ул сине өйгә кайтарсын дип, шулай инде вәсвәсә бирә шайтан Исмаил алейһиссәламгә. Исмаил алейһиссәлам икенче мәртәбә ала, янә дә таш ташлый. Һәм ул шайтан югала. Янә дә юлда барганда, әтисе белән бергә Ибраһим алейһиссәлам белән юлда барганда, янә дә Өченче мәртәбә шайтан мәлгун килә Ибраһим алейһиссәламгә, әйтә, син үзеңнең балаңны ничек чаласың? Ничек син аны суярга синең кодрәтең бар? Һәм Ибраһим алейһиссәлам янә таш ала өченче мәртәбә һәм ул шайтан мәлгунга ташлый һәм ул шайтан югала. Менә хәзерге хаҗиларыбыз инде җамарат урынына барганда, алар менә шул өч мәртәбә, алар өч көн таш ташлыйлар, шул Җамара дигән урында шайтанга ташлыйлар. Һәм Ибраһим алейһиссәлам Исмаил алейһиссәламны тау тауның итәгенә алып килә һәм хәзер дә менә кем хаҗда булган кардәшләребез алар күрәләр, анда хәтта Ибраһим алейһиссәламның Исмаил алейһиссәламны чалган урынның бер анда билгеле бер урын куелган, анда хәтта таш тора, менә бу җирдә Ибраһим алейһиссәлам үзенең баласын корбан итеп китерергә тиеш иде дип, шундый таш язылган. аны күрергә була. Һәм шул җиргә алып килә, һәм анда нишли? Үзенең баласын яткыздыра, Исмаил алейһиссәлам кулын бәйләттерә әтисенә һәм әйтә, әтием, син минем күзләремдә җап. Әгәр дә чалган вакытта, әгәр дә миңа карасаң, синең әти йөрәге чыдый алмас һәм син мине корбан итеп чала алмассың. Һәм Ибраһим алейһиссәлам улының күзен дә каплый һәм шулай итеп биләнгән пычакны ала һәм инде чалырга тырыша, әмма ләкин ул вакытта, нәкъ шул вакытта тау башыннан Җәбраил алейһиссәлам сүз әйтә, әйтә, әй Ибраһим, син үзеңнең сынавыңны үттең, син инде Аллаһ Тәгалә алдында биргән вәгъдәңне тоттың, бу көннән, бу мизгелдән башлап инде сиңа корбан итеп менә шул сарыкны, куйны чалырга әмер ителде, дип әйтә. Һәм шул вакыттан башлап, шул вакыттан башлап, җәмәгать, Ибраһим алейһиссәлам вакытыннан башлап, без инде Ибраһим алейһиссәламның оныкчыклыклары дип әйтим, менә шул гадәт безгә хәтле килгән һәм пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләм дә безгә аны хадисләрендә әйтеп үткән, күрсәткән. Һәм Ибраһим алейһиссәлам шул шул пычакны, биләнгән пычакны ташлый ташка һәм ул таш бик күп кечкенә ташларга ярыла. Менә шул вакыттан башлап, мөхтәрәм җәмәгать, Ибраһим алейһиссәламның кыссасыннан карап, менә шул мизгелдән башлап без нишлибез? Пәйгамбәрбез алейһиссәламның сөннәтен үтибез. Пәйгамбәрбез алейһиссәлату вассәлам менә Коръәндә китерелгән ул аят, Ән'ам сүрәсе 162 аятында Аллаһ субхана тәгалә әйтә, Астагфирулла, Кул инна салати ва нусуки ва махьяя ва мамати лиллахи раббил алямин. Садакаллаху азим. Әйт ди, эй пәйгамбәрем, чынбарлыкта минем догам, намазым һәм минем корбаным һәм минем тормышым һәм минем үлемем Аллаһ Тәгаләгә Аллаһ Тәгаләгә генә багышланган, бу галәмнәрнең Раббысы булган Аллаһ Тәгаләгә генә багышланган дип әйтә безгә Коръән аяте. Менә шуңа күрә, җәмәгать, инде без корбаныбызны чалган вакытта менә шул доганы укырга тиешле булабыз. Кул инна салати ва нусуки ва махьяя ва мамати лиллахи раббил аламин дип шулай итеп доганы укып, бисмиллахи Аллаһу акбар дип үткен пычак белән инде хайванны бугазларга тиеш. Нинди хайваннарны бугазларга ярый безгә дигәндә, әлбәттә, сарык, кәҗә, дия, сыер, үгез кебек менә шундый хайваннарны чалырга безгә рөхсәт ителә. Әгәр дә без сарыкка карасак, кеше баш хайван дип әйтәбез инде без анарга, сарык яисә кәҗә, аларның корбанга алып килгәндә аларның бер яшьлек булулары булырга тиеш. Яисә бер яшьлек булмаса да, мәсәлән, 9-10 айлык сарык булса, яисә кәҗә булса, аның гәүдәсе бер яшьлек хайван кебек булырга тиешле, җәмәгать. Әгәр дә без сыер турында яисә үгез турында сүз алып барабыз икән, аларның яше 2 яшькә җиткән булырга тиеш һәм аларның теге бернинди кимчелеге булмаска тиеш. Мәсәлән, ике колагы булырга тиеш, койрыгы булырга тиеш, аксамаган хәлдә бар, үзенең аякларында барырга тиешле ул корбан чалына торган урынга. Һәм шулай итеп, менә без шундый хайваннарны чалырга тиешле булабыз. Корбан чалынган көнне, мәсәлән, әгәр дә ир кеше үзенең исеменнән корбан чала икән, чөнки без беләбез, куллукум раин ва куллукум мәс'улун ан раияти, сез диерләр бу дөньяда көтүче кебек һәм кыямәт көнендә сез үзегезнең көтүегездән соралачаксыз дип әйтә безгә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям безнең бер үзенең бер хадисендә. Һәм менә шул әсбабтан алып, әгәр дә гаилә башлыгы ир кеше корбан чала икән, аның савабы аның хатынына да, балаларына да була. Әгәр дә хатын-кыз үзенең исеменнән корбан чала икән, аның савабы, корбанның савабы бары тик ул хатын-кызга гына була. Һәм яисә бер бала исеменнән чалынган булса, ул бары тик ул балага гына махсус багышланган була. Шулай итеп, Корбанны чалганда безнең ниятебез Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы булырга тиеш, җәмәгать. Әгәр дә без корбан чалганда, яисә теге ярар инде миңа бер 10 кило, бер 12 кило ит булса инде шуңа миңа җитә дип, әгәр дә шундый ният белән без корбан чалабыз икән, җәмәгать, сак булыгыз, ул корбан корбанлыктан чыга, ул бары тик хәләл генә, хәләл ит кенә була. Чөнки Аллаһ Субхану тәгалә әйтә, миңа ди сезнең корбаннарыгызның итләре дә, каннары да, тиреләре дә кирәкми дип әйтә. Миңа бары тик сезнең ниятегез халис, ихлас булган ниятегез кирәк дип әйтә. Шуңа күрә, мөхтәрәм дин кардәшләрем, корбаныбызны чалган вакытта сак булыйк, уяу булыйк, чалган вакытта ниятебез Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы булырга тиеш. Һәм әгәр дә, мәсәлән, бөек баш хайван чалабыз икән, җиде кешегә хәтле ул корбанны чалырга безнең мөмкинчелегебез бар. Бер кеше дә корбан чала ала, мәсәлән, сыерны бер кеше дә чала ала, ике кеше дә чала ала, җиде кешегә хәтле ул сыерны яисә үгезне чалырга мөмкин. Әмма ләкин шундый бер искәртмә әйтәм, җәмәгать, әгәр дә менә шул җиде кеше җыелып та корбан чалганда, әгәр дә җиде кешенең бер кешесе генә әгәр дә әйтсә, ярар инде миңа бер 10-15 килограмм, 20 килограмм миңа ит булса, миңа шул җитә дип, әгәр дә әйтсә, нияте ит булса, ул вакытта бөтен җиде кешенең савабы юкка чыга, җәмәгать. Шуңа күрә сак булыгыз, уяу булыгыз. Әлбәттә, корбан гаетендә чалынган корбаннар, инде без аларны өчкә бүләбез, безнең гадәтебез шул, пәйгамбарыбызның хәдисләрендә әйтелә, өч өлешкә бүлергә тиешле, бер өлешен үзебезгә калдырырга, бер өлешен, әйтик, мескеннәргә, фәкыйрьләргә, ятимнәргә, мохтаҗларга таратырга, бер өлешен дә инде аш уздырып, өйгә теге Коръән керсен, өйдә дә аш уздырыйк әле дип, әгәр дә аш уздырсагыз, шундый ул бик күркәмле булыр иде. Һәм, әлбәттә, ул корбан көннәрендә без инде тәшрик көннәре дип әйтәбез. 23 мәртәбә һәрбер фарз намазыннан соң Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, ла илаһа иллаллаһу, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, валиллаһил хамд дип без 23 намаз, фарз намаздан соң ул тәшрик тәкбирләрне әйтергә ул ваҗиб була. Һәм инде менә шул бәйрәм намазларыбызны укып, өйләребезгә кайтып, чәйләр, чәйләр эчеп, коймаклар белән, тәмле бәлешләр белән чәйләр эчеп, корбаннарыбызны чалып, менә шулай итеп без әгәр дә ул көннәребезне уздырсак, үткәрсәк, ул, ул бик күркәмле була. Һәм тагын шундый сорау сорыйлар җәмәгать. Вафат булган кеше исеменнән корбан чалырга ярыймы? Әлбәттә, ярый. Әлбәттә, ярый, җәмәгать. Хәтта вафат булган әнибез исеменнән, яисә вафат булган әтиебез исеменнән бер кеше исеменнән бер корбан чалына. Һәм шулай итеп без аны менә шулай корбанны чалып, аны, әйтик, мохтаҗларга таратылсын әле, бу иттән мохтаҗлар да ашасыннар әле дип, әгәр дә шулай таратсак, хәтта икеләтә савап эшләгән булабыз, чөнки чалган вакытта әниебез мәрхүм булган, мәрхүмә булган әниебез яисә мәрхүм булган әтиебез исеменнән ул корбанны чалсак, әле пәйгамбарыбыз әйтә, ул корбанның ди каннары җиргә төшергә өлгермичә, күп менә шул кешенең ди, кемнең исеменнән ул корбан чалынса, ул кешенең гөнаһлары гафу ителә. Һәм икенче савабы да ул инде менә шул корбан итеннән шулпа пешереп, яисә тәмле ашлар пешереп, аны, мәсәлән, без мохтаҗларга ашатсак, тирә-яктагы күршеләргә, туган-тумачаларга ашатсак, икеләтә менә шул бәйрәм була, ул менә кемнең исеменнән корбан чалынган булса. Әлбәттә, бу корбан гаетендә без юксылларны да күрсәтергә тиеш. Аларга ярдәм кулыбызны сузырга тиеш. Мәсәлән, бәлкем сезнең күршегездә мескен бер әби бардыр, бәлкем мохтаҗ бер гаилә бардыр, тул хатын бардыр, ятим балалар бардыр. Менә шуларның хәлен белеп, аларга менә шул күчтәнәчләр кертеп, без менә әгәр дә шул корбан гаетләребезне уздырсак, ул бик күркәмле булыр, җәмәгать. Әлбәттә, менә шул Пәйгамбарыбыз алейһиссалату вассалам хәзрәтләр дә әйтә, үзенең хәдисләрендә менә шул безгә ничек ул корбан гаетебезне без уздырырга тиеш. Әлбәттә, намазны укып, хөтбәләрне тыңлап, тәшрик тәкбирләрен әйтеп, илләребезгә кайтып, туган-тумачаларыбызга бүләкләр таратышып, менә шул балаларыбызга, әлбәттә, менә шул бәйрәмнәрдә, Корбан гаетендә, Рамазан гаетендә күбрәк итеп менә аларга шул бәйрәмнәрне аңлатып, вәгазьләрдә тыңлаган вәгазьләрне өйгә кайтып итеп, аларны табын артында балаларыбызга күрсәтеп, аларны аңлатып, менә шул тарихи вакыйгаларны, ни өчен без корбан чалабыз, ни өчен без кешеләрне чалмыйбыз, менә шул әйберләрне аңлатып, җәмәгать, без уздырырга тиешле, менә үзебезнең балаларыбызга, бездән соң киләсе нәселләргә менә бу Пәйгамбәрбез алейһиссәламнең сөннәтен һәм Пәйгамбәребезнең гореф-гадәтләрен безгә күрсәткән гадәтләрен без аны инде башка буыннарга да аны ирештерергә тиешле безнең өстебездә бурыч булып тора. Шуңа күрә, азиз мөхтәрәм дин кардәшләрем, менә бу изге бәйрәмнәр дөрестән дә безгә хәерле, хәерле хәбәрләр китерсен. Сугышлар дөньяда төрле якларында сугышлар бара. Мөселманнарга карата күп зөлем кылына. Я Раббым, менә шул зөлемлар бетсен. Я Раббым, махсус операцияләрдә булган кардәшләребез, я Раббым, аларга көч-куәт биреп, я Раббым, аларга да исәнлек-саулык биреп, үзләренең аякларында, җылы тәннәрендә өйләренә кайтуларын, я Раббым, насыйп итсен. Әниләренең, әтиләренең кылган догаларын Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Менә шул изге көннәрдә, әлбәттә, инде әниләр, әтиләр, сездән үтенеп сорыйм, менә шул балаларыгызга карата изге догалар кылыгыз, изге теләкләр теләгез һәм инде без дә бәхетле булырбыз, алар да бәхетле булырлар. Менә шул изге Корбан гаетләрендә дә инде бер-беребезне менә шулай итеп хөрмәт итеп, бер-беребезгә ихтирам күрсәтеп, шулай Аллаһ Тәгалә яшәргә һәр барчаларыбызга да насыйп һәм мөяссәр кылсын. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, бәрәкәте һәр барчаларыбызга да булсын. Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва бәрәкәтүһ.